Үз-үзен, кешене уйлап, күпме акыл ияләре баш ваткан. Атаклы француз галиме Паскаль хәтта бөтен гыйльми эшләрен куеп, кеше хакында уйлануга ярты гомерен багышлаган. Багышлаган, әмма очына чыга алмаган. Кем соң мин? Мине бу дөньяга кем җибәргән? Үземне үзем аңлый һәм белә алмаенчыдым. Нәрсә ул минем тәнем, җаным, рухым ни эшли? Мин кайда булам? Үлгәч ни була? Мин мәңгегә бетәмме, әллә икенче хәлгә күчәмме? Менә шундый сораулар биреп карый ул. Әввәл җирне дөнья үзәге, ә кешене җир үзәге диләр иде. Ә иксез-чиксез җиһан ачылгач, җир үзе җиһанның бер кечкенә бөртеге, ә кеше бары тузан чаклы булып калды. Җиһан каршында кеше мыскал, хәтта берни түгел диярлек. Ә бер кырмыска кечкенә мәхлук каршында кеше үзе бер пәһлеван, галәмәддәү алып, баһадир. Гаҗәп, иксез-чиксез киңлек булган шикелле, шуның киресе. Иксез-чиксез кечкенәлек, күзгә күренмәс вак күзәнәклек молекула, атомнар дөньясы бар. Аның әйтеп, тоеп, күреп бетереп булмас кечкенәдән 1000, миллион, миллиард тапкыр кечкенә үз күләме, үз мыскаллыгы. Кеше шушы ике иксез-чиксезлек арасында. Берсе макрокосмос, берсе микрокосмос. Кеше иге-чиге юк җиһан каршында берни түгел икән, бетмәс вак атом каршында үзе җиһан. Шушы ике иксез-чиксезлек урталыгында адашкан ул адам дигәнебез. Тегеләй дә, булай да аларны уе белән дә буйлап җитә алмый. Бикле ул шушы ике сферада. Паскаль җавап таба алмаган парадоксларның берсе шул. Икенче парадокс кешенең үзендә, кеше табигатендә. Кеше үзе уртаклык, ике капма каршылык эчендә ди Паскаль. Анда яхшылык белән явызлык гадәтләре бергә үрелгән, һич аерып алгысыз. Кеше фәрештә дә, хайван да түгел, әмма үзендә фәрештәлек тә, хайванлык та бар ди философ. Кеше үзенең уе, акылы белән бөек, ә нәфес хисе кире фигыле белән түбән ди Паскаль. Акыл белән йөрәк, рух белән материя, яхшылык белән яманлык кеше табигатендә мәңгелек көрәштә һәм җиңеп чыга алмас чуалчыклыкта дигән фикердә. Кешенең бөеклегендә дә трагизм бар ди философ. Ни өчен дигәндә, ул үзенең үлемен мәңгегә бетәсен белә. Ул аны еш кына чыгарыннан чыгара, акылын нәфисе басып китә. Өстәвенә кешенең яхшы яклары ара-тирә киресенә әйләнеп тә китә. Көчлелеге шартына карап, көчсезлеккә әйләнә, яхшылыгы яманга ялгана, акылы хискә буйсына. Кешенең табигаты гына түгел, тирә-юнь, хакыйкать үзе парадоксаль ди Паскаль. Чын хакыйкатьне чын барлыкта табу һәм билгеләүе ифрат кыен. Һәр бер хакыйкать чагыштырмача аның абсолюты юк. Әхлак, канун, нормалар да шуның шикелле. Шуңа дөньялыктагы бары төшенчәләр дә хаклык, явызлык, гадилек, гаделсезлек, бәхет, бәхетсезлек, шәплек, начарлык, һәммәсе дә чагыштырмача. Кешенең табигаты уена, гадәте гамәлгә, чын барлыгы чынга һәм иллюзияга күчә. Булар да әнә шул капма каршылыклар парадоксы. Уйланмый, баш ватмый мөмкин түгел бу хакта. Очсыз, чиксез дөньяның мин кечкенә бер тузаны.
көндөлеккә керә бара көннең ничек узганы. Сез кешеләр рәнҗемәгез. Ул кирәгер кемгәдер, аны һәр кем язмый да бит, булса булар 1000-1. Анда шатлык, анда кайгы. Яңа хәбәр төрлесе. Мизгелләрнең саф өлеше, тирем сингән кирлесе. Эре вагы эшләремнең һәм кемлеге дусларның, көн торышы, ил тормышы, кыйммәтлесе достларның. Тынгы белмәс җаным шунда уралып йөрсә йөрер, теркәлгән бер күренешкә җанлы бер төсмәр бирер. Эсләмә син, үз өметең, юк, һич булмас хыянәт, җаным тыныч кабул итәр, килсә җиргә кыямәт. Очсыз, шиксез бу дөньяның мин кечкенә тузаны. Көндөлеккә керә бара гомер ничек тузганы. Yıldızlarını gözlüyor, gökten neyder izliyor, aytırsan yok ötenişi. Sanı yangır tamşısın, tatlı yarım aşısın, gadigine seyir keşi. Tanrı şişme akanın, basuğa par yatkanın, havada bulut yarışın. Şak düşkənin ölənigə, sili kürşək ölənigə, gadigine seyir keşi. Qay tarafqa barabız bilmim aşkını, aman aklıyız sizimi turmuş taşkının. Günah kılan sayını kütəbiz sizgilek, ol yaşı təmini sizib xərinize gəlmək. Şakta kişilibiz, məngü yaşar tüsülübiz, en dörüsü bizinin sokmak. Nedir izləb atlıybız, üzübizni saklaybız, altın bilən bəxit ortak. Biz qarasın biləbiz, səyirlərdən güləbiz, yezgilər bitligi keyin. Ol yaşı bütənçə, düşlərində күргәнчә, min bəxtli бүгəndəyim. Qay tarafqa barabız bilmim aşkını, haman aklıyız sizimi turmuş taşkının. Günah kılgan sayını kütəbiz sizgilek, ol yaşı təmini sizib xərinize gəlmək. Yaşav deyib atlıyız nedir izləvne, yazmış bilən atlıyız xəyir istəvne. İrtəgəsi günü kütəbiz şiklənib, səyirlərdən qorqub yaşayız biklənib. Уфада интернат мәктәптә укыганда, яраткан укытучым Гөлсем Исмәгыйловадан биология дәресендә кешеләрнең маймыллардан барлыкка килүе, эволюцион үсеш кануны турында сөйләгәндә,
бигрәк тә төрле сораулар биреп йөдәткәнем һаман хәтеремдә. Кешеләр маймыллардан барлыкка килгәч, нишләп кешегә охшаш маймыллар һаман әкренләп кешегә якыная бармый хәзердә? Тере җаннарның үсеше, прогрессы, гадидән катлаулыга, яхшыдан яхшыракка, камиллектән тулы камиллеккә баргач, кешедән дә камилрәк зат чыгуы мөмкинме? Мөмкин булса, ул зат ничегрәк булыр иде икән? Шуны галимнәр тизләтә алмыймы? Һәм башка сораулар. Монда бер катлы сәер сорауларымны һәм үземчә кызык сынуларымны хәзер килеп шуңа искә алам. Монда сорауларны күз алдына куеп кына түгел, аңа җавап табарга максат итеп, хәзерге кешедән камилрәк, үтә акыллы адәми затлар тудыруда тәҗрибәләр ясап, әлеге шул ясалма кешеләрне ярату һәм үстерү тәҗрибәләре белән нык шөгыльләнгән икәнбез инде, үтеп киткән заманнарда. Шыңгыз Айтматовның Тавро Кассандры романында шул эш белән шөгыльләнгән Эксрод дигән адәм токымын тудырырга тырышкан галимнәрнең прототипларын, шуның большевистик яңа типтагы кеше ясау апологетларын күрергә мөмкин. Уйлаганнарың алдыңа килербер дигәннәре әллә шул микән? Бала акылы бер булса, олы кеше, галим кеше акылы икенче булырга тиеш иде дә бит. Дөньяда бер катлы булсаң да, үтә акылланып китсәң дә кыяндыр шул. Кабатлыйм бер сорауны өнемдә һәм төшемдә. Кеше булып яшәргә нәрсә кирәк кешегә? Диңгез әйтә тирәнлек, урман әйтә бердәмлек, таулар әйтә горурлык, юллар әйтә турылык, җир эндәшә юмартлык, чык суы әйтә сафлык, яшен әйтә кыюлык, ипи әйтә олылык. Güzellik diler güller, irkinlik diler jiller, нык канат ди бөркетләр, биеклек диләр күкләр. Һәм шушылар өстенә кирәк тагын иң элек кешене кеше иткән бер нәрсә, кешелеклелек. Tutaldım alanlarda, sıklandım balanlarda, bar yalkınımны biremin kabına alganlarga, siyeldim siyenlerge, titreldim imenlerge, bar şatlığımны biremin kadrin bilgenlerge. Yürüdüm ormanlarga, uraldım buranlarga, yürek dağılım biremin bik tыныш bulganlarga, siyeldim siyenlerge, titreldim imenlerge, bar şatlığımны biremin kadrin bilgenlerge. Aradım ufuklarga, uğrildim bulutlarga, bu jırlarım kanat bulsun, küngeli sınıflarga.
şatlığımı bilemin Qadirin bilgenlerge Qadirin bilgenlerge Ни хажат? Тишек савыттан, сынған инеден, былтырғы календардан, быйылғы құрылықтан, бош сөзден. Өзің яйысың, емсіз болсаң, күзгіге өпкелеме. Өзің қарт кейі қаршығыңа соқыранма. Өз ғайбіңні бүтенлерге япсарма. Өз хәліңні өзің біл, өз юніңні өзің көр, шонда боларсың кіші. Қойшан ұят. Қыз күйі қыз бала тапса, молла yoqtan зина қылса, түрә ришват алып тұтылса, хатының yüzіңе қызылы кетірсе. Қойшан жан күйі. Болдықсыз буштан байса, сәлетсіз исім ат алса, емсізнің кәлеші сылу болса, ахмақ түрә алы орын билесе, ғилімсіз ғилми дәрәжә эләктірсе. Нәрсәне табып болмай? Ақылны, талантны, саулықны. Нәрсә ұнытылмай? Жылы сөз, изгі іш, яқын ярым. Қызғаныш, ақыллы кіші оқымаса, сәлетлі сәлеттен файдаланмаса, ғүмірін юққа зая итсе, саулығын юққа исраф қылса. Кімнің нәрсесі бар? Қызның йөрәк сірі бар. Келіннің қимас сөзі бар. Толның бітмәс зары бар. Егетнің ташқын дәрті бар. Емсіз көріп, емсіз дия көрмә. Әр шешекнің оның түсі бар. Сүйкімсіз сүйек боламы, әр кімнің әнейсі бар. Бәлекейні бәлекейді көрмә, әр жемішнің оның түші бар. Кіші бәлекей боламы, кішінің әнейсі бар. Баласына сөз тидірмәс үшін ғазиз жанын берер кіші бар. Бір бәлекей генә адамда да біреулерінің таудай хисе бар. Мәрхәмәтле бол балама, дип дұға оқып тұрған кіші бар. Кимсетә күрмә кішіні, кішінің әнейсі бар. Kıymetli demek Күңел һәр вакыт Синең яныңда Сөйләшми калган Көнебез сирәк Әннем дип
bizden eni bulganda. Haytamı gittim sağınıp Şalın ağzına Küngül yazına Yettim baladay Duyan yüzümü Hürmi tursam da Seni ağzına Endiyimdi Yana şebizden enni bulganda Enniyimdi bana uyanan Her günüm öten Senin duvana Yaşavlen matur Canların yasın Yana şebizden Yana şebizden enni bulganda Yana şebizden enni bulganda Enni bulganda Кем фәкыйр, бай булып та рухы ярлы булган. Ялкау белән мыштыр тап килгән, ата байлыгын әрәм иткән, үзе тапканын эчеп бетерә торган. Кем акыллы? Акыллымын дип акыл сатмаган. Кеше хәтерен саклый белгән, юкка серен чишеп бармаган, гыйлеме, белеме белән масаймаган, юкка барга ышанып кунмаган. Кем мескен? Үзенең хәлен үзе аңламаган, акыллыны ахмактан айыра белмәгән, көнчелегеннән ярыла язган, юктан азган, буштан байыган. Тыюы кыен. Ярсыган атны, котырган этне, азган хатынны, эшкән бишәне. Тотуы кыен. Яшь тайны, яшь җилкәнчәкне, үзеңнең күләгәңне, ярсыган йөрәкне. Күңелгә ятмый. Моңсыз адам җыр башласа, сәләте булмаган иҗатка тотынса, сәнәге булмаган шүплектә казынса, акылы булмаган акыл таратса. Ышануы кыен. Йөзүче суга баткан дисәләр, күрәзәшегә килгән дисәләр. Ничек ышанырга кирәк? Азгында гаеп юкка, тукран тәүбәсенең тәүбәсенә, каракның антына, лыгырдыкның сүзенә. Ни мәгънә? Алашадан айгыр көтүдә, кызны кысырга бирүдә, эш үткәч дөмбер кагуда, җәзадан соң ярлыкау килүгә. Ни хаҗәт? Барлы юклы мөлкәт дигәннән, барлы юклы көе акыл өйрәткәннән, шүп өстенә шүмәлә игәннән, юкка ыгы-зыгы килгәннән. Кешеләр турында без беләбез бөтенесен. Саныйбыз да китәбез холкын, фигылен, төсен.
Матур я ямсез дибез. Кайнар я гамсез дибез. Батыр я куркак дибез, саран я юмарт дибез. Айрабыз яхшыга, айрабыз яманга, я булмаса бүләбез галимгә һәм наданга. Кешелекле дибез кайсын, эшлекле дибез кайсын, кайсын вәгъдәсез дибез, кайсын мәгънәсез дибез. Әйе, кеше турында фикер йөртәбез ансат. Үзебез кем соң без? Шуны белмибез кайчак. Кем үлшәгән заманның авырлыгын, кыенлыклар үтә алар, сынмасын сабырлыгын. Кемнәр татып карагандыр, ашы диләр күз яшен, рәхәткә түзелмәс иде, кайгы күрмәсәк кеше. Сарылардан сары диләр, кемнәр күргән сагышын, язмыштан узмыш юк сүзе, хакмы әллә ялгышмы? Сарылардан сары диләр, кемнәр күргән сагышын, язмыштан узмыш юк сүзе, хакмы әллә ялгышмы? Бәхет тау кадерле диләр, тауның ниндие булмас. Бәхетле дә, бәхетсез дә дөньяда мәңге тормас. Алтын, көмеш, акча дип әдәмнең исе китә. Дөнья бер заман тигезли, иш аршанлы җир җитә. Сарылардан сары диләр, кемнәр күргән сагышын, язмыштан узмыш юк сүзе, хакмы әллә ялгышмы? Сарылардан сары диләр, кемнәр күргән сагышын, язмыштан узмыш юк сүзе, хакмы әллә ялгышмы? Сарылардан сары диләр, кемнәр күргән сагышын, язмыштан узмыш юк сүзе, хакмы әллә ялгышмы? Сарылардан сары диләр, кемнәр күргән сагышын, язмыштан узмыш юк сүзе, хакмы әллә ялгышмы? Сарылардан сары диләр, кемнәр күргән сагышын, язмыштан узмыш юк сүзе, хакмы әллә ялгышмы? Адамга Ходай бик зур көч-куәт салган. Аның шул көч-куәтен файдалана алуы үзеннән тора. Кеше һәр җәһәттән камилләшү хәстәрлеген дә күрергә тиеш. Ул камилләшә, рухи яктан байый бара икән, шәхес буларак та үсә дигән сүз. Кешенең рухи яңаруы аны рухи яктан ныгыта да. Кеше әйбәт уй-тойгылары, матур холык-фигыльләре белән гомере буе кеше булып кала. Будда кеше дөньяга әйбәт кеше булып калыр өчен килгән ди. Бер мәл, бер хәл эчендә батыр булып танылганчы,
гомер буе кеше булып калу күпкә кыенрак. Кай чагында мин үземне гайрәтле зат итеп тоям. Кай чагында зур галәмгә бер төп тузан итеп куям. Минсез җирне күз алдына китерүдә мөмкин түгел. Кай чакта бар галәмдә ил таба алмый яши күңел. Кай чакта мин җирдә Алла, кай чакта бер кемдә түгел. Devam ite yaşaybiz, kıyın şaklar bula deşmibiz, güller şaklar bula jiddili, şabularda tarta jiddeli, yaşa bitul Huday bülege, günler bile kütmek güleme, alda ele kütme yıllar var. Her vakitte kişi bulup kal, yaşa bitul Huday bülege, günler bile kütme güleme, aldı ele kütme yıllar var. Her vakitte kişi bulup kal, yaşaganda turmuş bal tüge, ağır şaklar bula tüsküne. Bilgen ala elişir, kimge altın kimge kümüşe, yaşa bitul Huday bülege, günler bile kütmek güleme, aldı ele kütme yıllar var. Her vakitte kişi bulup kal, yaşa bitul Huday bülege, günler bile kütme güleme, aldı ele kütme yıllar var. Her vakitte kişi bulup kal. Işık şiden şikeli, kırın karı kırı sobuzlar, anlaşıla söz sezideyinde, yaşa bitul Huday bülege, günler bile kütmek güleme, aldı ele kütme yıllar var. Her vakitte kişi bulup kal, yaşa bitul Huday bülege, günler bile kütmek güleme, aldı ele kütme yıllar var. Her vakitte kişi bulup kal, aldı ele kütme yıllar var. Her vakitte kişi bulup kal, her vakitte kişi bulup kal. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез кеше турында кешегә исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Гайса Хөсәйновның Таштагы язулар җыентыгыннан алынды һәм Әсхәт Галиев, Фәнис Яруллин, Нурия Измайлова, Галимҗан Гыйльманов шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Илсия Бәдретдинова башкаруындагы Сәйер кеше, Зөһрә Сәхәбиева башкаруындагы Кадерен белгәннәргә,
Рөстәм Закиров башкаруындагы «Яшәүләр матур әни булганда», Фидаил Зарипов башкаруындагы «Юану» һәм Айрат Сафин башкаруындагы «Кеше булып кал» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.